Дусларым, сәлем. Бүгін мен сізге Мари халық әкиятын сөйлейм. Бик қызық әкият ул, түлкі белән аю турында. Шулай бір вакыт түлкі белән аю юлда түгәрәк ипи тапканнар. Урмандағы өйгә кіріп, ипине урталай бүлгәннәр булар. Түлкі үз өлешен тиз генә ашап бетергән. Аю бер генә капкан да калганын иртәгә ашарга калдырган. Кич җиткәч йокларга кирәк бит. Аю алпан тилпән килеп мич башына менеп киткән. Хәйләкәр түлке өстәл янындагы сәкегә яткан. Ярар, аю йоклап киткән. Түлке аның калган ипен ашап та куйган. Аю иртән торып таба ялгамакчы булса, өстәлдәге ипидән җилләр искән ди. Билгеле, кем эше икәнен бик тиз аңлап алган ул. Эй, түлке, хәзер мин сине үзеңне ашыйм дип үкергән аю. Айгын бик зур аю абыкай. Минем сиңа бер генә үтенечем бар. Тәмле ит ашыйсың килсә, пешереп аша син мине. Эй, мич ягырга утан юк ич монда дип үкергән аю. Әнә бит ул дип күктәге айга күрсәткән түлке. Ул бик биектә, аңа минем буем җитми. Әйе, биеге бик биек шул. Әмма теге шыршы башына үрмәләсәң, синең буен җитәргә тиеш дигән түлке. Ярар, аю кулына коры шыра тоткан да менеп киткән. Агач башыннан шырасын сузып караса да, айга барыбер буе җитмәгән моның. Кычкырган түлке. Инде бераз гына калды, бер сикерсәң җитәсең. Моның сүзен тыңлап, аю шыршы башыннан айга сикергән. Һәм шапылдап, җиргә ягылып төшкән. Аю ух килеп ята икән. Шул арада түлке урманга кереп качкан ди. Хәйләкәр түлке сүзен тыңласам, менә шулай була ул. Сезнең арагызда әкиятчеләр бармы? Әкиятләрегезне Шаян ТВ почтасына җибәрегез. Иң кызыкларын без сезгә сөйләрбез. Бүгенгә сау булыгыз.